Коллегалар, хурматлы матбугат ветераннары. С праздником, с Днем Печати, уважаемые наши коллеги, дорогие наши читатели, телезрители, слушатели и, конечно же, наши любимые подписчики. Бүгін Татарстан матбугаты күні. Бәйрем негізінде татар вақытлы матбугаты тарихына бәйлелік ята. 19 ғасыр ақырында Түрки өрнегі болса да, татар тілінде бірінші газета Россия дәулеті башқаласы Петербургда 1905 елның сентябрында дүния күрә. Нур газетасы күпләрне рухландыра. Шул көндән башлап Казанда, Жайыкта, Ырымбурда, Әстерханда татар тілінде яңа газета һәм журналлар нәшер ителә башлый. Бу әлбәттә рус телле төбәкләрнең дә үз басмалары ачылуга зур йогынты ясый. Думаю, что нет необходимости в деталях напоминать историю возникновения Дня Печати Республики Татарстан. Мы благодарны тем людям, которые инициировали этот вопрос и добились воплощения своих идей. Это Римма Атласовна Ратникова, Ильхам Галиахметович Ахмедзянов, Умар Хамзенович Багдал. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Бәйрәмебезне Китап радиосының якын дусты, үзенең тавышы белән күпләрнең күңелен яулап алган Зәринә Хәсәншина дәвам итә. Каршы алыгыз. Хәерле көннәр, хөрмәтле кунаклар. Бәйрәм белән сезне. Һөнәри бәйрәмегез белән шушы юнәлештә үзенең хезмәтен куйган журналистларга. Шәһәр белән авыл арасында ике күскәемнең карасында йөгереп йөри балачагым, күңелемә уйлап балачагым. Күңелемә уйлап балачагым. Күңелемә уйлап балачагым, ялкынларга итеп салачагым. Мин яшәгән утлы гомерләрне юлларында тезелеп калачагым.
alacağım. Almalar, dıştan kılmalar, bezsin bayraklar, tatlılar alar, hizmet eylemiş, eş üstünde gürlemüsemiz, asırlarını yılda ülkemiz, şenlikten yaktı karıştay biz üsemiz, mınık çolay, üsemiz. Şenlikten yaktı karıştay biz üsemiz, mınık çolay, üsemiz. Бекзор рахмет. Мына біз қобызған ұтларының көптен қобызғандар, әйме шушы ұтлар бары тек елылтып, яқтыртып қына тұрсын дейме? Бір уақытта да яндырмасын да, күйдірмесін де. Бақытлы болыңыз, исәнімін болайық, байрамдар білін. Біз бітәлі пионерлар да, бәйме? Пионерлар күнді білін де шылайық. Бекзор рахмет. Байрам білін. Ғасырлық тарихы болған басмаларыбыз белән бергә, әле 90-нчы еллар хөрлеге нәтиҗәсендә туган журналларыбыз да бар. Салават күпре шундыйларның берсе. Салават күпре гадәти журнал гына түгел, ул тулы бер медиа проект. Үзенең мәктәбе, мәдәни проектлары булган басма. Хәзер абый апаларын бәйрәм белән котлыячак салаватиклар шушы кылачлы эшчәнлекнең иҗат җимеше. Каршы алыгыз, салаватиклар! Салаватиклар, sizin күчле алкышларыгыз.
Салават Күпері журналының салаватиклары, күшлі алқышларығыз. Бек зор рахмет сізге. Салаватикларды біз әлі соңырақ тағын сәхнеге шақырырбыз. Рахмет сізге. Достар, қазір біраз ғына үзге шығыш, ғадетте тауышлары радиода яңғыраған, һәм тауышлары ярдәмендә күп кенә иҗади проектлар оештырган Китап радиосы десантын бирегә сәхнәгә чакырасым килә. Китап радиосы тапшырулар мөхәррире Гөлинә Шәйхи һәм эстрада артисты Әбри Хәбриев. Көчле алкышларыгыз. Кеше матур, кеше чынлап матур, жуймаганда күңел гөлләрен. Шул гөлләрдә инде киңлеге дә, зурлыгы да туган илләрнең. Ямсызлыкны күрмәгәннән түгел, яманлык та тумый тамырсыз. Яманлыкның, яхшылыкның тамырын кешеләргә карап танырсыз. Гөл калырмы җирдә, кайсы төскә күмелер бу тараф? Яман күңел мең мәртәбә ямсыз, ямсыздән дә ямсыз битараф. Матурлыкка таңнар калырсыз да, ничек кенә яклый алырсыз. Матурлыкның, ямсызлыкның тамырын кешеләргә карап танырсыз. Хәерле көннәр, исәннәрмесез, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм матбугатчылар, сезнең барыгызны шушы матур күркәм көнегез, матур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Мәхәббәт турында, матурлык турында инде бик күп сүзләр язылды, бик күп әсәрләр, шигырьләр тудырылды. Һәм шәхсән менә минем өчен, миңа калса, мәхәббәтне, ярату хисләрен шундый ачык итеп, йомшак итеп, җылы итеп, ак һәм пак, чиста итеп күрсәтүче бердән бер шагыйрь ул да булса безнең Фәнис ага Яруллин. Менә Фәнис абыйның сүзләренә иҗат ителгән матур җыр белән, үзем язган җыр белән инде әлеге чараны алга таба дәвам итик. Рәхим итегез. Sürgen günümde Havazırımın anı kıyaş idi Şanda kıyaş sürgen günümde Havazırımın anı kıyaş idi
Şakta kıyaş sürler günümde Şakta kıyaş sürler günümde Bir günümde Bula geçir Bek zo'r rahmat. Bayram bilan barig'izda. Эстрада артисты